Ел әйләнәсе ут янып тора торган дөньяда бердән бер тау Төркиядә урнашкан. Берничә гасыр элек бу утның биеклеге 2 метрга кадәр җиткән. Диңгездәге кораблар тауны ерактан күргәннәр. Бу тауны русча Гора Химеры дип тә атап йөртәләр. Ул грек мифологиясе Химера образы белән бәйле. Бу тау төрекчә Янар таш дип атала. Ул Чыралы шәһәрчеге янында урнашкан. Керү түләүле, без барганда 60 лир тора иде. Утларга менеп җитәр өчен 1 чакрым тирәсе ташлы юлдан менергә туры килә. Биредә яктырту һәм башка җайланмалар юк. Ничек төшәсен алдан уйларга кирәк. Янарташ тавына тәүлек буе кеше йөреп тора икән. Ләкин иң эффектлы вакыты әлбәттә караңгылангач. Биредә үзең белән сосиска яки маршмеллоу алып килеп кыздырып ашарга да була. Бу ут ничек барлыкка килә дисәгез, гади итеп әйткәндә, бу тау токымы тишекле ташлардан оешкан җир астыннан газ чыгып ут барлыкка килә. Төркиядә булсагыз, Янарташ тавын һичшиксез карарга кирәкле урыннар исемлегенә языгыз. Төркия турында башка кызыклы видеолар минем аккаунтларда язылып куегыз.